Филармония минем өчен бер уйлаганда тормыш, гомер юлы дип әйтимме, аны бик зур бер кисәге. Менә миңа 60 яшь тула, шуның 33 елы филармониягә багышланган. Ничек инде филармония минем өчен шундай кадерле бер урын булмасын. Мин монда сөенеп, шатланып киләм. Чөнки меңләрчә концертлар эшләнелгән филармониядә. Илебезнең Петербургтан алып Владивостокка хәтле юллар үтелгән. Чит илләрдә булынган. Буларның бөтенсендә миңа филармония эшләү дәврендә бу өлкәләрдә булырга туры килде, бу илләрдә булырга туры килде. Бик күп шәхесләр белән танышып, төрле оркестрлар белән җырларга туры килде. Зур җырчылар, музыкантлар белән очрашып җырларга туры килде. Мин бик тә бәхет үземнең филармониядә эшләвемә. Чөнки ул миңа яшәү өчен ниндидер бер дәрт, бер көч биреп тора. Монда ашкынып киләсең, монда артистлар белән сөйләшәсең, аралашасың. Үзеңнең ниндидер бер борчуларың монда кигәч онытыла. Монда менә дигән музыкантлар эшли, оркестрлар, ансамбльләр эшли. Монда солистлар эшли. Һәм монда аннан соң гап-гади эшчеләр дә шундый ягымлылар, алар белән эшләү рәхәт, алар белән эшләү күңелле. Филармониягә килгәндә 85 елны мине тыңладылар да, мин килгән идем Рөстәм Яхинның Мустафа Номан сүзләрен язылган "Күзләрем тик сине эзлиләр" дигән җыры белән. Менә хәзер шушы җырны, менә шушы 80 еллык юбилейга багышлап җырлап китәсем килә. Бакчага ям керә, хуш исләр бөркелә, сириннәр чәчәккә берләнсә. Сине күргән сириннәр, син сөйгән сириннәр, күңелемә иң якын бер нәрсә. Җырларым җырласам, син барны уйласам, күңелемне сүрелмәс моңсара. Канатлары каерылган, юлыбыз аерылган, тик бергә булырга юк чара. Канатлары каерылган, юлыбыз аерылган, тик бергә булырга юк чара.